Исәмесез, җомганың мөһим яңалыклары белән Яңа Гасыр каналы эфирын Татарстан хәбәрләре тапшыру дәвам итә. Студиядә Фәнис Камал эшли. Иртәгә Россиядә халыклар бердәмлеге көне билгеләп үтелә. Бүген Казанда бәйрәм алдыннан республиканың этно-мәдәни фестивале үтте. 2023 ел Татарстанда яшәүче халыклар өчен аерым бер мәгънәгә ия иде. Ул республика рәисе карары белән милли мәдәният һәм гореф-гадәтләр елы буларак уздырыла. Бүген әлеге елны йомгаклау тантанасында Рөстәм Миннеханов әйткәнчә, бүгенге бәйрәм зур ватаныбыз халыкларының бердәмлеген раслау, уртак казанышлар һәм җиңүләр үрнәге булып тора. Ул әлеге зур хезмәткә үз өлешен керткән шәхесләргә дәүләт бүләкләре дә тапшырды. Шулай ук республиканың мәдәни башкаласы конкурсында җиңүчене игълан итте. Казан Эксподан Чулпан Касымова. Татарстанның матурлыгын, көч-куәтен, кыдрәтен сәхнәдәге әлеге чыгыштан күрергә була. Республикада яшәүче барлык милләт вәкилләре дә биредә. Татарстанда 13 халыклар дуслыгы йорты һәм 100дән артык милли мәдәни үзәк бар. Без бер-беребез белән дус һәм тату булуыбыз белән көчле ди Рөстәм Миннеханов. Ул әлеге тантананы халкыбызның көчен һәм казанышларын күрсәтә торган вакыйга дип атады һәм һәркемне бәйрәм белән котлады. Сезне чын күңелдән халыклар бердәмлеге көне белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, бәйрәм белән барыгызны. Подтверждение единства народов нашей большой родины. Символ общих достижений и побед. Мы сильны только тогда, когда действуем сообща, живем в дружбе и согласии. Бүген биредә республика үсешенә зур өлеш кертүчеләргә дәүләт бүләкләре тапшырылды. Аларга халыклар дуслыгы йортларында эшләүчеләр, туган тел укытучылары, мәдәният әһелләре, китапханәчеләр лаек булды. Алар арасында ТНВ телеканалының әдәби тапшырулар режиссеры Зөлфирә Мөхәммәдиева да бар. Аңа Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелде. Бүгенге тантанада Рөстәм Миннеханов Татарстанның мәдәни башкаласы конкурсы җиңүчеләрен игълан итте. Беренче урында Актаныш, Алабуга, Әтнә районнары булса, Гран-прига Орша лаек була. Мәдәни проектларын тормышка ашыру өчен аларга 3 миллион сумлык сертификат тапшырылды. Гран-при и звание «Культурная столица Татарстана» присуждается Арскому муниципальному району. Халыклар байлыгының нигезе ул аларның уртак тарихы. Әлеге бәйрәмгә махсус әзерләнгән күргәзмә белән Минтимер Шәймиев та танышты. Биредә татарларның борынгы кием салымы һәм көн күреш кирәк-яраклары урын алган. Дәүләт киңәшчесе әлеге тарихи ядкәрләрнең күбесе белән балачактан ук таныш булуын әйтте. Елдагы матур гадәт буенча йортыбыз Татарстан Республика этно-мәдәни фестиваленә йомгак ясадылар. Җиңүчеләре сәхнә түрендә. Сәхнә артында да җыр-моң тынмый, монда үз чыгышларын кабатлыйлар. Монда бик күп милләтләр, барыбыз да бергә яшибез дуслык белән, шатлык белән. Бергә күңелле шулай яшәргә язсын. Алдагы тормышларда сугышсыз бик яхшы бәйрәм бүген. Алтын золото хореография ансамбле Байкал шәшәге дип аталган иҗат төркеменә йөрүчеләр бурят халык биюен күрсәтергә әзерләнә. Безнең балалар бу халыкларны күреп тәрбияләнә дә, аларның җырларын, биюләрен өйрәнәләр, беләләр һәм аралашалар да. Нинди генә телдә җырласак, сөйләшсәк тә, барыбызны да туган илгә мәхәббәт, үзара дус булу берләштерә ди катнашучылар. Без бу фестивальгә беренче тапкыр киләбез. Монда бик күп халыкның гореф-гадәтләре белән танышабыз. Бик күп төрле костюмнар күрдек. Үзебезгә яңадан яңалыклар алдык. Икенче елга да катнашырга уйлыйбыз. Бу фестиваль инде барлык халыкларны да берләштерә дип уйлыйм мин. Бүген менә шушы бәйрәмдә біз Удмурт, Мари, Чуаш, Крәшин дуслары белән дуслаштык. Алар белән бергәләп үзебезнең мәдәниятебезне күрсәттек. Алар безгә үзләренең мәдәниятләрен күрсәттеләр. Без инде телефоннарыбызны алышып, дус булып, бергәләп, шундый дәртләнеп, кәефләр күтәренке булып кайтып китәбез. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләре елы вакыйгаларга бай булды. Һәр халык гореф-гадәтләренең аслын, рухи кыйммәтләрен җәмәгатьчелеккә таныта алды. Бүген Рөстәм Миннеханов әйткәнчә, елы тәмамланса да, быел башланган күркәм эшләребез дәвам итәчәк. Чулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Казан Экспо үзәге бүген гомумән милли мөхиткә күмелде. Бирдә Татарстан уртак йортыбыз дип аталган этнофестиваль оештырылды. Кунакларны күргәзмәләр үзәгенә керүгә милли утарлар каршы ала. Алар халыкларның үзләренә генә хас үзенчәлекләрен исәпкә алып ясалган көн дәвамында кул эшләнмәләре күргәзмәсе дә эшләде. Мастер-классларда катнашырга мөмкин иде. Һәр милләт үз бәйрәмнәрен тәкъдим итте. Әлбәттә, төрки халыклары Нәүрүз, чуашлар Уяв, мордвалар Валда-Шинясь, удмуртлар Громбутон. Кунакларны шулай халык җырларын заманча яңгырашта тыңларга да чакырдылар. Аларны истәлек һәм дәррәү проектының авторлары тәкъдим итә. Ядәш исемдә фильмында катнашкан артистлар аның ничек төшерелүе турында сөйләде. Шулай итеп, кунаклар Татарстанда ел дәвамында кайнаган мәдәни тормышны бүген тагын бер күздән кичерде. Biz инде керәшеннәр үзебезнең районда бик күп милли бәйрәмнәрне уздырдык. Бу безнең май чабу бәйрәме. Һәм инде безнең районда бөтен республика күләм үтә торган Питрау сабантуебы шулай бит. Питрау шибәре безнең районда үтә. Бүген Казан Экспо үзәгендә Татарстанның чигелгән 2 картасын тәкъдим иттеләр. Аның зуррагы милли музейда сакланачак, икенчесе районнар буйлап сәяхәткә җибәрелә. Карталар төрле район осталарының уртак хезмәт җимеше, борынгы тамбур чигүе белән эшләнгән. Бүген әлеге зур хезмәтне башкарган ханымнарга истәлекле бүләкләр дә тапшырылды. Алар карта белән бер рәттән музей һәм шәхси коллекцияләрдә сакланган борынгы үрнәкләргә таянып сөлгеләрдә чигәләр. Һәммәсен бүген тамашачы хозурына да тәкъдим иттеләр. Бик зур вакыйга. Чөнки ул безнең бөтен Татарстандагы 45 райондагы булган рассамларны, дизайнерларны һәм чигүчеләрне бергә бер коллективка туплады. Киләчәктә дә менә шулай безнең теге районнар бергәләп, татар сәнгатьчеләре бергәләп эшләргә насыйп булсын. Шулай бүген Казан Экспода төрле милләт вәкилләре зур этнографик диктанты язды. Аның асылы катнашучыларның белемен бәйләү генә түгел, күрше булып бер илдә яшәүче төрле халыкларның мәдәнияте, гырыф-гадәтләре, йолалары белән танышу. Диктанттагы 30 сорауның 20се Россия халыклары турында, 10сы төбәкләрдәге милләтләр тормышына кагыла. Әйтик, мариларның нинди бәйрәме җәй җитүне аңлата. Идел буенда яшәүче иратларның баш киеме нәрсәдән тегелгән? Славян язуы кайчан барлыкка килгән кебек сораулар бар. Әлеге акция 8 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Анда онлайнда катнашырга мөмкин. Мин беренче ел гына түгел инде. Менә бу этнографический диктант үткәрелә башлаганнан бирле без язабыз. Мин гомумән мәдәният йорты директоры, үзебезнең коллектив белән бер елда калган юк. Вопросы очень разумные, очень патриотичные. Сораулары бик мөһим. Бүгенге заман өчен әһәмиятле, туган илне ярату хисен ята торган. Мондый биремнәрне һәркем үтәсә, Россиянең данлы тарихын белүчеләр күп булыр иде. Башка яңалыклар белән дәвам итәбез. Күрше Чувашия Республикасында куркыныч юл һәлакәте килеп чыга. Анда 4 казанлының гомере өзелгән. Фаҗига М7 трассасында була. Юхиди идарәсендә әйтүләренчә, каршы якка чыккан Mitsubishi машинасы йөк автомобиленә бәрелә. Җиңел транспортның шоферы һәм андагы 3 пассажир һәлак булалар. Йөк машинасын йөртүчене хастаханәгә алып киткәннәр. Чувашия автоинспекциясендә әйтүләренчә, гомерләре өзелүчеләрнең барысы да Казан кешеләре. Фаҗиганың сәбәбе нидә? Машина йөртүче телефонга алданганмы, йоклап киткән яисә үзен начар хис иткәнме? Инспекторлар хәзер шуны ачыклаячак. Татарстан юлларында кабат хайваннарны бәрдерәләр. Хәлмәт районында җиңел автомобиль каршына кылыны белән ат чабып чыга. Хайваннар шунда ук үлгән дип язалар интернетта. Аларны бәрдергән автомобиль йөртүче турында берни дә билгеле түгел. Авария турында мәгълүмат Юхиди идарәсенә дә килмәгән. Түбән Камада икенче бер машина йөртүче пошины бәрдерә. Автомобиль хуҗасының сәламәтлегенә зыян килми, әмма машинасының алгы өлеше янчилеп беткән. Дәүләт автоинспекциясендә әйтүләренчә, быел республика юлларында хайваннарны 16 тапкыр таптаталар. Мондый аварияләрдә 3 кешенең гомере өзелә, 16сы имгәнә.
Бүген Казанның Мәскәү районы судында Дәүләт Советының элеккеге депутаты Рөстәм Хәсәновка хөкем карары чыгарылды. Ул наркотиклар белән эш итүдә гаепләнә. Тикшерүчеләр әйткәнчә, Хәсәнов сентябрьдә 2 граммга якын мефедрон белән Беломорская урамында тотылган. Ул чакта Татарстан рәисе бу хәлгә катгый бәя дә биргән иде. Депутатның әлеге гамәлен җентекләп тикшергә кирәклеген ассызыклады. Бүген дәүләт гаепләүчесе нинди карар чыгаруны сорады. Судта Рөстәм Хәсәнов үзен ничек тотты соң? Бу хакта Олия Сабирова. Народная любовь. Судка Рөстәм Хәсәнов үзегенә килде. Бинада аны инде дистәләгән журналист көтә иде. Суд приставлары тикшереп керткәндә үзегез белән тыелган әйберләр бармы дип сорады. Дәүләт Советының элеккеге депутаты шаяртып, бу юлы юк диде. Этот раз нет. Килеп чыккан хәлне шәрехләүдән ул шунда ук баш тартты. Нинди карар чыгарырлар дип уйлыйсыз дигән сорауга җавабы кыска булды. Справедливо. Гаепләнүче һәм аны яклаучының соравы буенча эш аерым тәртиптә карала, шуңа күрә карар бер утырышта чыгарылды. Обвиняется в совершении преступлений, предусмотренного частью 1 статьи 228 Рөстәм Хәсәнов җинаять кодексындагы 228 мадданың 1-нче өлеше буенча гаепләнә. Бу законсыз рәвештә зур күләмдә наркотик сатып алу һәм аны башкаларга сатмау максаты белән үзеңдә саклау. Тикшерү эше материаллары буенча Рөстәм Хәсәнов наркотикларны интернет аша 4000 сумга сатып алган була. Тыелган маддәләр калдырылган урынны ул эзләп таба. Полиция хезмәткәрләрен күргәч, наркотик маддә салынган пакетны ташлый. Шунда хукук сакчылары аны туктата да инде. Хукук органнары пакеттагы маддәне экспертизага җибәрә, анда 2 граммга якын мефедрон булуын раслыйлар. Рөстәм Хәсәнов суд утырышында гаебен таныды, кылган гамәлләренә үкенүен әйтте. Ул 4 ел Дәүләт Советы депутаты булып торды. Әлеге хәлдән соң вазифасыннан китте. Рустам Ринатович Хасанов направил и представил в Государственный Совет Республики заявление о сложении полномочий. 19 октябрьдә узган парламент утырышында Рөстәм Хәсәновның депутатлык вәкаләтләре туктатылды. Аны социаль сәясәт комитеты әгъзалары исемлегеннән дә алдылар. Адвокат Хәсәновны иректә калдыруларын яисә штраф салуларын сорады. Аның 4 балык булмаган баласы күп кенә рәхмәт хатлары булуын, волонтерлык эшчәнлеген алып баруын искәртә. Дәүләт гаепләүчесе шартлы рәвештә 1 ел һәм 3 айга ирегеннән мәхрүм итүләрен сорады. Рөстәм Хәсәнов соңгы сүзен әйтте. В статусе лица освобожденного от уголовной ответственности по озвученным защитникам основаниям буду для общества все-таки более полезен, чем статус осужденного. Суд аны бүген шартлы рәвештә 1 елга ирегеннән мәхрүм итәргә дигән карар чыгарды. Олия Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Айның 2-нче яртысында Татарстанда навигация сезоны туктатылачак. Иделдә 21 ноябрьдән кече суднолар йөрми башлый. Чулманда аларның хәрәкәте 10-сыннан туктатыла. Бу хакта бүген Татарстанның кече суднолар буенча баш дәүләт инспекторы Юрий Венедиктов хәбәр итте. Ул билгеләп үткәнчә, ел фасыллары алышынганда кече суднолар катнашындагы фаҗигаләр саны арта бара. Ул еш кына һава торышы үзгәрү белән бәйле. Исегезгә төшерәбез, быел Татарстан сулыкларында кече суднолар 29 апрельдән йөри башлады. Аларда хәрәкәт итүчеләр саны узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Мондый транспорт белән бәйле хәрәкәтләрдә 5 кеше үлә. Фаҗигаләр нигездә көчле җил вакытында килеп чыга икән. Бату бүлүчеләр коткару жилетын кимәгән була. Сейчас республика у нас находится в теплой воздушной массе. Республикада әлеге көннәр җылы тора. Шуңа да сулыклар быел боз белән соңра капланачак. Иделдәге Куйбышев су саклагычында ул 25-29 ноябрьләрдә генә барлыкка киләчәк. Бу башка еллар белән чагыштырганда 3-4 көнгә соңрак. Түбән Кама су саклагычын 16 ноябрьдә боз каплар дип фаразлыйбыз. Бу гадәттәгедән 5 көнгә иртәрәк. Бүген Казанда Газза секторында яшәүчеләргә гуманитар ярдәм җыю үзәкләре эшли башлады. Бирегә килүчеләрне волонтерлар каршы ала. Халык азык-төлек, ярма, токмаш, он, шикәр комы, балалар ризыгы, шулай ук көнкүреш химиясе товарлары да китерә. Гуманитар ярдәмне ноябрь бәйрәмнәрендә дә кабул итәчәкләр. Акциядә катнашырга теләгән һәр кешене иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр көтәләр. Кичкенәрәк йөкләрне ярдәм янәшә фондына тапшырып була. Зурларын Мәҗит Гафури урамындагы 46-нчы йортта кабул итәләр. Гуманитар ярдәмне Габдулла Тукай урамы 89-нчы йорт адресы буенча урнашкан Зәкат хәйрия фондына да тапшырып була. Ниләр кирәге турында тулырак ярдәм РФ сайтыннан һәм экранда күрсәтелгән телефоннарга шалтыратып белергә мөмкин. Акча күчерергә теләүчеләр өчен исап-хисап счеты Акбар Созидание хәйрия фондында ачылган. Аның реквизитлары шулай ук безнең экранда. Акча күчергәндә зыян күрүче Газза халкына ярдәм өчен дип язып куярга кирәк.
Алар авыр хәлдә калган, безнең инде динебез әйтә, ярдәм итәргә кирәк, үзебезнең менә шул мөселман кешеләренә, аларның эшләрен җиңеләйтергә, тормышларын җиңеләйтергә, шуңа күрә без инде әзрәк ярдәм күрсәтергә булдык, хәлдән килгәнчә алып килдек. Тормыш кирәк-яраклары һәм азык-төлекләр. Бүгенге көндә актив гуманитар ярдәм җыелы бара. Киләсе көннәрдә бу груз Мисыр аркылы китәчәк, ял көннәрдә эшлибез. Бүген Казан Кремлендә Республиканың Иминлек советы һәм милләтара динара мөнәсәбәтләр буенча совет утырышы узды. Аны Рөстәм Миңнеханов үткәрә. Утырышта шулай ук Минтимер Шәймиев, Фәрит Мөхәммәтшин, хөкүмәт әгъзалары, район башлыклары, предприятие җитәкчеләре, дин әһелләре дә катнаша. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстанда күп милләтләр яши, аларның саны елдан-ел арта бара. Республика халкы да безгә күченеп килүчеләрдә тыныч тормышта яшәсен өчен нишләргә. 2020 елгы халык санын алу нәтиҗәләре буенча Татарстанда 175 милләт вәкиле яши. 33 шәһәрдә һәм районда халыклар ассамблеясының филиаллары эшли. 13 халыклар дуслыгы йортында ачылган. Татарстан исторически является общим домом для представителей многих народов. За последние десятилетия наблюдается постоянное увеличение нашей многонациональной семьи как в крупных городах, так и во многих сельских поселениях. Это происходит в том числе и за счет роста количества трудовых мигрантов, иностранцев, получивших российские паспорта, а также иностранных студентов. Киңәшмәдә чит ил гражданнары катнашында килеп чыккан гадәттән тыш хәлләр турында да сөйләштеләр. Бүген республикада 36 мең мигрант бар. Алар хезмәт яшендәге халыкның 1,7% тәшкил итә. Күпчелеге төзелеш, сәүдә, җәмәгать туклануы, җитештерү өлкәсендә эшли. Чит ил гражданнарын гадәттә зур компанияләр җәлеп итә. Республикада иминлекне тәэмин итәр өчен миграция өлкәсен контрольдә тотарга кирәк, диде Рөстәм Миңнеханов. В отдельных российских регионах возникает довольно острые ситуации в связи с резким притоком иностранных рабочих. Подобные факты есть и в нашей республике. В целях поддержания общественного порядка и общественной безопасности республики важно контролировать ситуацию в миграционной среде. Бүгеннән илдә физик затларны бөлгенлеккә чыгару тәртибе гадиләштерелә. Кайбер кешеләргә моның өчен суд юлын таптыйсы булмаячак. Ул кемнәргә кагыла? Бу хакта Реальное время интернет газетасындагы мәкаләне укып белә аласыз. 59 яшендә закка сузылган авырудан соң Әкерҗе районының элеккеге җитәкчесе Валерий Макаров вафат булды. Район белән ул 7 ел дәвамында 2013-тән 20 елга кадәр идарә иткән. Аның тырышлыгы белән торак пунктлар төзекләндерелә, торак коммуналь тармакта тәртип салына. Валерий Макаров халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрү өчен дә күп көч куйды. Куелган максатларга ирешүдәге үҗәтлеге, үз эшенә тугрылыгы, кешеләргә яхшы мөнәсәбәте белән ул халык хезмәттәшләре һәм җәмәгатьчелектә зур абруй казанды. Мәрхүмнең якты истәлеге безнең йөрәкләрдә сакланыр, дилә Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Алексей Песошин, Әзгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар кул куйган кайгынамада. Бүген Рөстәм Миңнеханов федераль иминлек хезмәтенең Саратов һәм Самара өлкәләре буенча Чик буе идарәсендәге яңа җитәкчесе Юрий Урванов белән очрашты. Алар Татарстан белән алып барыла торган эшчәнлек турында сөйләштеләр. Искәртеп узабыз, Юрий Урванов яңа вазифага 2023 елның октябрендә Россия президенты указы белән билгеләнде. Иртәгә халыклар бердәмлеге көнендә Мәскәүдә Россия дип аталган күргәзмә ачылачак. ВДНХдагы 70-тән артык павильонда ил төбәкләре үз тарихын, традицияләрен чагылдырган экспозицияләрен тәкъдим итәчәк. Шулай ук үзара хезмәттәшлек алымнарында күрсәтәчәкләр. Монда илнең 89 төбәгенә виртуаль сәяхәт ясарга мөмкин. Көненә 500 экскурсия уздырырга планлаштыралар. Татарстан әлеге күргәзмәдә 5 еллык үсешен күрсәтергә җыена. Моңарчы ничек булган, хәзер ничек һәм киләчәктә нәрсә көтәләр? Зур игътибар социаль өлкә, спорт, белем бирү, мәдәният, туризмга биреләчәк. Күргәзмә исә 12 апрельгә кадәр эшләр дип көтелә. Татарстанларның республикабыз казанышлары өчен тавыш бирергә берничә сәгать вакыты калып бара. Иртәгә аларны сайлау төгәлләнә. Достижение РФ дип аталган интерактив картада безнең төбәкнең 16 объекты һәм проекты урын алган. Шулар өчен тавыш бирү мөһим. Алар арасында сәнәгать объектлары, транспорт архитектурасы, Иннополис һәм төрле фестивальләр дә бар. Җиңүчеләрне Россия халыкара күргәзмә форумында игълан итәчәкләр. Ул Мәскәү ВДНХсында ноябрьдән апрельгә кадәр үтәргә тиеш.
Шаян ТВ телеканалы ұйышуға 12 ноябрда 5 ел була. 2018 елдан бирле ул йөзлеген татар баласын туган телдә сөйләшергә, тапшырулар алып барга канатландыра. Шаян ТВ инде 2 тапкыр ТФ Kids телевизион премиясе җиңүчеләре исемлегенә керде. Телеканал 20дән артык тапшыру әзерли, балалар өчен мультфильмнар төшерә, конкурслар үткәрә. Туган көне уңайыннан алар тамашачылары өчен тәмле акцияда башлап җибәргән. Бүгеннән Түбәтәй рестораннарында Шаян Кәләпүш дип язылган савытларда ризыклар тәкъдим ителә. Аларга телеканалдан истәлекле сувенирлар да салынган. Без тамашачылары белән тыгыз элемтәдә торабыз. Чынлап та менә алар белән очрашуның төрле вариантлар уйлыйбыз, төрле юнәлешләрдә эшлибез. Һәм әлбәттә инде без үзебез бит татар балаларын тәрбиялибез. Татар мөхитендә без яшибез. Шуңа күрә инде без менә үзебезнең пишмакларыбызны, үзебезнең татар халык ашларын балаларга күрсәтергә һәм әлбәттә инде Шаян ТВ-ны карагыз һәм Шаян ТВ белән бергә булыгыз дигән максат белән монда килдек. Әгәр дә сезнең ТМВ тапшыруларын телевизордан карау мөмкинлегегез юк икән, юлда эштә булсагыз, телефоныгызга ТАТ-ТВР кушымтасын индерә аласыз. Анда безнең канал, шулай ук Болгар радиосы тапшырулары турыдан-туры эфирда тәкъдим ителә. Тапшыруыбызны милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу юлы Түбән Кама шәһәренә юл тотарбыз. Монда Миләш бәйрәме яки именины Рябины дигән рус халык бәйрәмен уздыра башлаганнары. Рус халкы Миләш агачын элек-электән үк уллаган һәм хөрмәт иткән. Хәзер исә бу бәйрәм бераз онытыла бара. Әйдә Татарстан! Икенче балалар бакчасына йөрүче нәниләр миләш җимеше һәм яфракларын файдаланып ясаган киемнәр тәкъдим итә. Янып торган кызыл җимешләрне күлмәкләренә, баш киемнәренә теккәннәр, чәчләренә ураганнар, муеннарына катлы-катлы муенса итеп басканнар. Алар шулай итеп бу агачның матурлыгына мәдхия җырлый. Рябина, мы около дома так собирали ее. Такие вот красивые листочки мама сама на рябине поискала. Прилетела на рябину, так и села. Это мы летели всю рябину раз. И наделась, и уши таила, и сидит она петля, всех песок надает. Миләш бәйрәме, ягъни именины Рябины, Рябинник борынгы рус йолаларының берсе, әмма кайчан барлыкка килгәнлеге төгәл генә билгеле түгел. Күркәм гадәт буенча 20 сентябрьдә билгеләп үткәннәр. Шул вакытта аның җимешләре өлгереп җыяр чак җиткән. Аннан кырау төшеп Миләш эшесә җиләге балана, файдалы үзлекләре кими дип санаганнар. Соңгы вакытта бу бәйрәмне билгеләп үтү сирәгәйде. Борынгы еланы 22 балалар бакчасында кире кайтарырга булганнар. Бүген безнең балалар бакчасында Миләшкә исемле бәйрәм уздырылды. Әлеге бәйрәм аша балалар туган якка мәхәббәт, гореф-гадәтләрне саклау һәм мәдәниятне безне ярату тәрбияләде. Что стоишь, качаясь, тонкая рябина. Төрле милләтләр Миләш агачын элек-электән олылаган. Ул гаиләнең тынычлыгын саклый, бәхет китерә дип санаганнар. Шуңа рус халкы аны бәйрәм итүгә дә җаваплы карый. Җырлар, такмаклар җырлана, шигырьләр сөйлиләр. Төп символы булып Миләш муенсасы була. Наш народ с природой. Безнең халык табигать белән тыгыз бәйле. Шуңа без Миләшне олылыйбыз да. Ул көчлелегебезне һәм матурлыгыбызны чагылдыра. Поэтому вот славим Рябину. Бу көнне Миләш ботагын сындырып алып ишек өстенә тәрәзә кашагаларына элгәннәр. Ул усал кешеләрдән саклый дип ышанганнар. Өйгә бәхет керсен өчен җимеш ябалдашларын өстәлгә куйганнар. Бу йола бик борынгыдан килә. Они вешали как оберег и на ворот. Миләш ботаклары күз тиюдән дә саклаган. Шуңа аны кыйма йортка куйганнар, өй эчендә вазыга утыртканнар. Бәйрәм өстәле мул булырга тиеш, һәр ризык кызарып пешкән җимешләрдән әзерләнә. Миләш кайнатмасы, эчемлекләр, бәлеш һәм башка тәмтомнар. Раз у нас сегодня праздник, Рябины именины, вот я сделала пирог.
Нинди бәйрәм миләш бәлешеннән башка үтсен ди. Ул татлырак булсын өчен эшлегенә алма да кушалар. Рецептын сезгә дә тәкъдим итәбез. Савытка йомырка, шикәр, кымыт, тоз, кефир, май һәм он кушып камыр басабыз. Эшлегенә миләш, туралган алма һәм лимон кабыгы кирәк була. Камырны табага җәеп эшлеген салабыз. 180 градус иседә 45 минут пешерәбез. Ул әши һәм шул ук вакытта баллы да килеп чыга. Тәмен ашамыйча белеп булмый. Бар кешегә дә әзерләп ашарга киңәш итәм. Бәйрәм табын янында дәвам итә. Барысы да җыелышып тәмле ризыклар белән сыйлана. Миләш агачы турында җырлар башкаралар. Түбән Камадан Чулпан Касыймова, Алена Струминская, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, студияда Рәүф Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә температура төшә, явым-төшем туктый. Ә хәзер тулырак. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Арча, Яшелүзән һәм Балтачта алмашынучан болытлы. Явым-төшем көтелми. Көндез температура 1 градустан 3 градуска кадәр җылы. Төнлә 0 градустан 3 градуска кадәр салкын. Буа, Тәтеш, Кама тамагында кояшлы, явым-төшемсез көн. Көндез 3-5 градус җылы. Төнлә 0-1 градус салкын булыр дип көтелә. Чистай, Нурлат һәм Мамадышта аязучан болытлы, яңгырсыз көн көтелә. Көндез 3 градус җылы, төнлә 3 градус салкын булачак. Түбән Кама, Менделеевск һәм Минзәләдә алмашынучан болытлы. Монда урыны белән җипшек кар явырга мөмкин. Көндез 0-2 градус җылы, төнлә 2-4 градус салкын. Әлмәт, Бөгелмә, Азнакайда кояш чыгачак. Явым-төшем көтелми. Көндез плюс 1-2, төнлә минус 3-5 градус. Республиканың туристик шәһәрләрендә кояшлы көн көтелә. Явым-төшем фаразланмый. Зиядә кояшлы була, яңгыр көтелми. Көндез 4 градус җылы, төнлә 0 градус. Булгарда да кояшлы һәм явым-төшемсез. Көндез 4 градус җылы, төнлә 2 градус салкын. Алабугада алмашынучан болытлы яңгыр явачак. Көндез якынча 2 градус җылы, төнлә 3 градус салкын. Киләсе тәүлектә кояш казанлыларны да сөендерәчәк. Татарстан башкаласында явым-төшемсез аяз көн көтелә. Көндез температура 3 градус җылы, төнлә 0 градус тәшкил итәчәк. Атмосфера басымы югары, ул терекөмеш баганасын 762 мм тәшкил итә. Көньяк, көнчыгышта уртача тизлектә җил. Дымлылык 75%. Җирнең магниткыры тыныч. Ял көннәрендә ниһаять кояш елмаячак. Ә бу исә сәяхәт итәргә, ачык һавада йөрергә менә дигән мөмкинлек. Әмма җылырак киенергә онытмагыз. Ә сезнең белән студияда мин, Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.